Габдулла Тукай Шурали. Бик матур bir айлы кичтә бу авылның bir егет киткән урманга утынга ялгызы bir ат җигеп. Тиз барып киткән егет эшкә тотынган баргач ук кисә башлаган утынны балта белән туктату. Балтасы кулда, егет эштән бераз туктап тора. Тукта, шу! Ямсыз тавышлы әллә нәрсә кычкыра. Сискәнеп, безнең егет катып кала. Яугырә, аңламастан каршысында әллә нинди ят күрә. Нәрсә бу? Кашкынмы, җәнме, нәрсә бу? Кот очарлык бик килешсез, әллә нинди нәрсә бу? Кеше, синең исемең ничек? Мин Былтыр. Әйдә кеше уйна. Мин Былтыр юк. Шулай мине. Минем белән уйнамасаң, мин сине ник бүлдем. Ярар тумраны. Ярик аны уйнарбыз. Егет бүрәнегә балта белән чапкан икән, бүрәнә әзрәк ярылган. Шуннан соң бу егет Шуралигә әйткән. Мин икенче шапканчы шунда бармагын тык. Шурали бармагын ярыкка куйган, егет балтасын алгач, ул шунда кысылган да калган. Егет балтасын алган да качкан. Аннан соң икенче Шурали әйткән. Нәрсә булды? Нигә акырасың? Былтыр кысты. Кашан кысты. Былтырны ничек куып, җитәргә җәза бирергә. Быел кыска табар идек, былтыр кыскач каян табасың? Син былтырдан бирле ник кычкырмый тордың? Аннан соң безнең Шурали бүрәне алган да җылып калган. И егет, һич юк икәндер мәрхәмәт хисен синең. Әйтчә зинһар, мәрхәмәтсез, кем син?